Шәһәр урамындагы суҡбай этләрнең язмышына күпләр борчыла иде. Моңа кадәр этләр приюты ачылган иде инде, әммә ул матди яктан авырлык кичерде. Кичә ниһаять суҡбай этләрнең язмышы хәл ителде дияргә була. Шәһәребезнең яшелләндерү һәм төзекләндерү предприятиесе җирлегендә яңа приют, дөресрәге этләрне вакытлыча асрау пункты ачылды һәм алда эшләгән приюттан барлык этләр дә бирегә күчерелде. Әлеге игелекле эш белән махсус төркем шөгыльләнә. Это волонтерское движение организовывалось по интересу, еще который присутствовал с детства. Всегда найти больного, полечить, пристроить, накормить. Это все было с детства. И со своими подругами мы начали этим заниматься. То есть стали создавать группу, стали собирать наших волонтеров по Знакаеву, которым не безразлична судьба бездомных животных. Нас стало много, мы стали сами по инициативе оперировать животных в плане стерилизации бездомных, чтобы они не плодились, чтобы они не погибали. Привлекать стали и детей, школы к акциям по сбору кормов, потому что дети – это наше будущее. Если мы не будем детей воспитывать правильному отношению к братьям нашим меньшим, то дети растут, как правило, жестокими. Именно начинается с этого. Когда он не может обидеть маленькое животное, тогда, конечно же, он будет относиться ко всем очень уважительно и положительно. То есть все это закладывается в детстве. Приютны ачуда район башлыгы Марсель Шайдуллин катнашып, әлеге игелекле эш белән шөгыльләнүчеләргә рәхмәт әйтеп, уңышлар теләде. Монда бик уңайлы, монда инде менә 35 эткә исәпләнгән, әле тагын киңәйтеп, зурайтып була. Әле Татнефтьнең грантында катнашабыз без. Монда да Алла бирсә җиңеп чыксак, әле монда бик яхшы булырга тиеш инде. Күрә без инде бергәләп үзебезнең волонтерларыбыз белән, үзебезнең җитәкчеләребез белән аларга уңайлы шартлар тудырырга тиеш. Әлбәттә, приютны тоту өчен матди мөмкинлек кирәк. Этләрне ашату, карау, тәрбияләү дә шактый чыгымнар сорый. Кичә исә ачылу уңаеннан хәйрия йөзеннән җыелган акчага волонтерлар этләргә азык та алып килделәр. Эт кешенең тугры дусты диләр. Чыннан да дүрт аяклы дусларыбызга, тугры җан ияләренә даими рәвештә игътибар кирәк. Аларга ярдәм итүдә гади халыктан башлап, предприятие, оешмалар белән бергә Татнефть гамәви җәмгыяте дә үзләреннән өлеш кертә. Бу изге эш, шуңа күрә менә бик зур рәхмәт һәрбер җитәкчегә кем ярдәм иткән. Үзебезнең нефтьчеләребезгә бик зур рәхмәт. Депутатыбыз Рустам Нәбиуллович ярдәм итте. Үзебез дә бюджеттан өлеш чыгардык. Этләрнең кеше тормышында әһмияте зур. Борынгы заманнардан бирле эт кешегә йортын саклаучы булып хезмәт иткән. Киек аулаганда да зур ярдәм күрсәткән. Хәзерге вакытта да алар төрле объектларны саклыйлар, коткаручылар отрядларында хезмәт куялар. Әнә шулай алар кешеләргә тугры булып ярдәм итәләр. Шуңа күрә этләргә ихтыяҗ бетеп тормый. Үзләренә дүрт аяклы якын дуслары булуларын теләп мөрәҗәгать итүчеләр күп. Животное мы не просто так отдаем, мы ведем, то есть первое время фотоотчет просим, посещаем, узнаем, как дела, как прижились, да, как хозяева, действительно ли это их животное. То, что сегодня мы увидели, прекрасное открытие такого чудесного мероприятия для собак, они этого заслуживают. Вот мы иногда не задумываемся то, что собака ведь друг человека. Посмотрите, в самых точках сложных, где аварии происходят, те или другие мероприятия, первой идет ведь собака. Даже в космос лайка летала первая. Вот это надо ценить и уважать наших приятных питомцев и желать, чтобы действительно каждый относился к ним по-человечески, с уважением. Они же помощники во всех направлениях для детей, для взрослых, для всего поколения. Поэтому желаем успехов всем. Чыгарылышыбыз ахырында иганәчеләребезгә мөрәҗәгать итеп, этләр язмышына битараф калмыйча, үзегездән матди өлеш кертүегезне сорар идек. Көз айларының холкы үзгәрүчән була диләр.
Алтын көзләргә алмашка кара көзләр дә җитте. Ләкин моңсуланмыйк, дуслар, күңелләрдә һәр чак бәйрәм шатлыгы булсын. Һәммәгезне дә безнең белән ял итәргә дәшеп тапшыруыбызны башлыйбыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда бәйрәмегез котлы булсын чыгарылышы. 22 октябрь көнне Азнакай районы Шалпык авылында туып үскән, хәзерге вакытта Актүбә бистәсендә гомер итүче тормыш иптәшем, әтиебезнең Салахов Рәфиснең 55 яшьлек юбилее. Кадерле әтиебез, гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык әтиебез. Сине чын күңелдән туган көнең белән кайнар котлыйбыз. Безне аякка бастырып, улы юлга чыгарганчы әни белән сиңа күп сынаулар үтәргә туры килгәндер. Әниебез белән безне кадерләп үстереп, үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып, сөеп, аталарча кайгыртканың, гадиллеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа. Син безнең өчен һәр чак улы җанлы, киң күңелле кеше, таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, жылы кояшыбыз, яшәү өлгебез. Әти, син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта кырыс та була белдең, таләпчән дә була белдең безгә. Кадерле кешебез, сиңа булган теләкләребезнең иң мөһиме алдагы гомер юлларыңда, тормыш юлларың иминлектә, сау сәламәт булып, бәхетле көннәрдә шатлык белән үтәргә язсын. Сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, иртәләр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Әни белән бер-берегезгә куаныч, терәк, ышаныч булып, озак гомер итегез. Алдагы көннәрендә дә сау сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең кат рәхмәт сиңа, әти. Котлы булсын, әти, туган көнең, кояш кебек балкый йөзләрең. Кайгы хәсрәт күрми, шатлык белән үтсен синең гомер көзләрең. Гомер үтә диеп моңсуланма, өмет гөлкәйләрең сөнмәсен. Алтын төсендәге якты көннәр барыр юлларыңны бизәсен. Матур тормыш, сәламәтлек теләп, туган көнең белән котлыйбыз. Шатлык белән озын гомер үтеп, яшәүеңне генә телибез. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Әлфирә, улың Нәфис, кияүең Ринат һәм кызың Эльмира котлады диелгән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Рәфис әфәнде, шушы матур бәйрәмнәрегез белән тагын бер кат котлыйбыз. Гомерләрегез бәхетле, бәхетләрегез гомерле булсын. Миңа киңәш диеп әйткәннәрең дөрес булып чыга барысы. Әти уе акыл дигән сүзгә каршы килә алыр кайсысы. Исәнлегең бар нәрсәдән кыйммәт, бирсен Ходай якты гомерне. Балкып яшә, әти, әтиемлә, барыбызга да сине кадерле. Исәнлегең бар нәрсәдән кыйммәт, бирсен Ходай якты гомерне. Балкып яшә, әти, әтиемлә, барыбызга да сине кадерле. Иң яхшысы, иң әйбәте генә безгә булсын диеп яшисең. Йөрәк аша барысын үткәреп, изге булган эшләр эшлисең. Исәнлегең бар нәрсәдән кыйммәт, бирсен Ходай якты гомерне. Балкып яшә, әти, әтиемлә, барыбызга да сине кадерле.
әтием син минем ғырурлығым, керек шақта терек таяныш. Шатлығымда көңілі байлығымда, әйтіп бітіргісіз қуаныш. Исәнлігің бар нәрседен қимет, бирсін Құдай яқтық өміріні. Балқып яшәти әтиемеле, барыбызға да сені қадірле. Исәнлігің бар нәрседен қимет, бирсін Құдай яқтық өміріні. Балқып яшәти әтиемеле, барыбызға да сені қадірле. Балқып яшәти әтиемеле, барыбызға да сен қадірле. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сезнең котлау хатларыннан төзелгән тапшыруыбыз шуның белән ахырына якынлашты. Сезнең алдагы тормыш юлыгызны бары матур, якты бәйрәмнәр генә бизәп торсын. Мин Эльмира Шәрифуллина сезнең белән саулашам. Исән, имин булыгыз.